Исәнмесез, җомга көне яңалыклары белән сезне мин Роза Хәбибуллина таныштырам. Алга таба төп темалар турында кыскача. Шәһәрдә 500-дән артык киоскны сүтәргә мөмкиннәр. Сәбәпләрен Гүзәл Шиһапова ачыклады. Яңа уку елына яңартылган мәктәп, капиталь төзекләндерүдән соң тантаналы төстә 31-нче мәктәп ачылды. Шәһәрдәшләр бөек шагыйрьләрнең әсәрләрен укыйлар, саф һавада ял итәләр. Гест бистәсендә әдәби сквер барлыкка килде. Чаллыда 700-гә якын киоск законсыз урнаштырылган. Россиянең җир кодексына үзгәрешләр узган елның мартында кертелде. Әлеге документ нигезендә стационар булмаган объектлар эшмәкәрләргә аукцион аша бирелергә тиеш. Әлеге мәсьәләне республика президенты да контрольдә тота. Кыска вакыт эчендә тиешле документлар проект булдырылды. Хәзер аны татар теленә тәрҗемә итәргә кирәк. Аукционнар булмаса да, закон инде гамәлгә ашырыла башлады. Эшмәкәрләргә антимонополия хезмәтеннән күрсәтмәләр килә. Бүген Чаллыда эшмәкәрләр республиканың бизнес омбудсмены Тимур Ногманов белән очрашты. Анда антимонополия хезмәте вәкилләре һәм шәһәр мэры да катнашты. Теманы хезмәттәшем Гүзәл Шиһапова дәвам итә. Әлеге эшмәкәрләр булачак аукционның барлык нечкәлекләрен аңламый, әмма күбесе моңа каршы инде диялар. Лично мое мнение, что я против аукциона. Мин аукционга каршы, минем тирым бар. Минем аңлавымча бу урынга берничә хуҗа 5-6 эшмәкәр дә катнашырга тиеш. Ә монда 2 генә эшмәкәр тир белән шөгыльләнә. Шуңа күрә мәгънәсез дип саныйм. Әмма аукционның мәгънәсе бар, барысы да закон нигезендә башкарылырга тиеш. Монополиягә каршы хезмәт берничә эшмәкәргә кисәтү ясаган инде. Алар муниципаль җирдә үзләренең киоскларын аукционсыз урнаштырган. Әлегә бизнес-омбудсмен эшмәкәрләрне яклый алды, дөрес вакытлыча. Нами выдано было предупреждение. Без дөрес урнаштырылмаган сәүдә объектлары өчен кисәтүләр ясадык. Законны үтәргә кирәк. Без вакытны бераз озайтырбыз, әмма озакка түгел. Чаллыда аукцион ноябрь аенда узачак, 20 сентябрьгә кадәр шәһәрдә сатулашу схемасын әзерләргә кирәк. Сәүдә урыны эшмәкәргә чикләүләр белән тапшырылачак. Бизнес вәкилләренә борчылырга кирәкми, чөнки профильне булдыра алганча төгәл билгеләячәкләр. Если цветы, то это цветы. Если это продукты питания... Әгәр чәчәк сатылган икән, чәчәк сатучылар арасында, ашамлыклар сатылган икән, ашамлык сатучылар арасында аукцион узачак. Профильне үзгәртмибез. Әгәр профиль үзгәрә икән, киоск яңадан аукцион аша узарга тиеш булачак. Чөнки һәр киоскның да бәясен исәпкә алырга кирәк. Эшмәкәр бер юнәлеш буенча эшчәнлек алып бару өчен бер төрле үтүле, аннары икенче юнәлешкә күчә алмый. Шулай да шәһәрдәшләр хахвага төште, чөнки аукционнан соң да шул ук киоскта калуга 100% ышаныч юк. Если мы не выиграем торги, то есть, допустим, я должен освободить место. Новый человек, который приходит, он не сможет работать. Во-первых, у него нет площадки, площадка моя, киоск мой. Сети подключены через Татэнерго, это 3-4 месяца примерно, чтобы он смог работать, чтобы он смог подключиться. Он участвует в торгах, он же все эти риски понимает. Он должен понимать. Закон каршында барысы да тигез. Казанда исә сәүдә урыннарын аукцион аша алучылар өстенлекләргә ия булган. Чаллыда мондый нокталар юк. Шулай да аяк кием ремонтлаучы һәм басма продукция сатучылар аукционда катнашмаячак. Гүзәл Шиһапова, Валентин Красильников, яңалыклар. Анапы янында урнашкан Витязева лагерында бүген төнлә зур янгын булды. Республиканың яшьләр эшләре һәм спорт министрлыгы хәбәр итүенчә, биредә Татарстаннан 560 бала ял итә, шуларның 90-ы Чаллыдан. Төнлә корпусларның берсендә янгын чыга. Белгечләр фаразы буенча, зарядкага куелган телефоннан кыска ялганыш килеп чыга. Телефон мендәр астында булган. Олылар янгынны үзләре сүндергә тели, әмма янгын сүндерүчеләрне чакырырга туры килә. Зыян күрүчеләр юк. Бу вакытта балалар кичке уеннарда булалар. Смена дәвам итә. Балалар Казанга 16 августа кайтачак. Что касается детей, они все... Балалар сау сәламәт, алар Витязевадагы башка корпусларга һәм ерак түгел урнашкан бәхетле булачак смена олимпиец дип аталучы лагерьларга күчерелде. Смена тәмамлангач кына өйләренә кайтачак. Бысыйда булган янгында зыян күргән шәһәрдәшебезнең гомере үзелде. 45 яшьлек ир-атның гомерен саклап калу өчен медицина хезмәткәрләре бер атнадан артык көрәште. Туганнары социаль шелтәрләрдә кан салу өчен донорлар да эзләде. 2 августта булган янгында мичкәләрдә май яна. Янгын урынында булган хезмәткәр ашыгыч ярдәм күрсәтү хастаханәсенә тәненең 80% зыян күргән килеш китерелә. Тикшерү комитеты Россия Конституциясының 143-нче маддәсе буенча җинаять эше кузгаткан иде. Хәзер үлем очрагы теркәлү сәбәпле закон буенча җаваплылык кырыслана. Гаеплеләргә 3 елга кадәр ирекләреннән мәхрүм ителү яный. Тикшерү дәвам итә.
Җитәкчеләр халык белән очраша. Әлеге очрашуларны ишек алды бәйрәмнәре күршеләр көне дип тә атыйлар. Шәһәр мэры катнашында шундый чараларның берсе ГЭС бистәсендә Кәрим Тинчурин исемендәге бульварда оештырылды. Биредә ял итеп күршеләр белән аралашып кына калмыйсың, борчыган сорауларны җитәкчеләргә дә бирергә мөмкин. Очрашулар башланды гына, алар август дәвамында шәһәрнең төрле комплексларында узачак. Тиздән Татар драма театрына яңа урын биреләчәк. Бу хакта Наил Мәһдиев ишек алды бәйрәмендә халык белән очрашу вакытында әйтте. Бу сорау президент тарафыннан хәл ителгән иде. Театрны Зәп бистәсенә элеккеге Колизей күңелләшү бинасына күчерергә телиләр. Бинаны башкарма комитет сатып ала. Экспертиза аның бәясен 190 миллион сум дип бәяләде. Мы сегодня ищем в городе. Без бүген шәһәр милки яки башка активлар белән түләү мөмкинлекләрен уйлыйбыз. Республика бинаны капиталь төзекләндерү чыгымнарын үз өстенә алды. Моңа 200-250 миллион сум тирәсе акча кирәк. 31-нче мәктәп яңа уку елына әзер. Быел биредә капиталь төзекләндерү узды. Ремонттан соң мәктәпне шәһәр җитәкчелеге әти-әниләр балалар кабул итте. Быел президент программасы буенча Чаллыда барлыгы 8 гомуми белем бирү учреждениесен капиталь төзекләндерәләр. Ремонт эшләре иң беренче 31-нче мәктәптә тәмамланды. Әле 1 сентябрь җитмәгән, әмма мәктәп янына әти-әниләр, укучылар һәм 1 сыйныфка баручылар җыелды. 38 еллык тарихы булган мәктәптә капиталь төзекләндерү беренче тапкыр уздырылды. Так как мы ходили сюда на подготовительные классы, Без 1 сыйныфка әзерлек түгәрәкләренә йөрдек. Аерма зур, бик матур, мәктәпкә йөрисе килә, барысы да ошый. Классная, хорошая, красиво было вот сейчас. Тогда настроение поднялось. Школа красивая. Киләсе уку елына шәһәрдә 8 мәктәп яңартыла. Моның өчен республика программасы буенча 352 миллион сум акча бүленгән. Мәсәлән, 31-нче мәктәп өчен генә 55 миллион сумга якын акча тотылган. Я думаю, вы заметили, мы отремонтировали не только школу, но и подходы к школам. Новый асфальт появился в микрорайоне, тротуары появились. Одним словом, мы хотели местные власти, президент Республики Татарстан, сделать так, чтобы нашим деткам, а их здесь учатся в 30 класс-комплектах, 752 ребенка, было бы комфортно. Мәктәп бинасында да зур эшләр башкарылган, ашхана яңартылган, ишекләр алюминийдан ясалган. Бу янгын куркынычсызлыгы өчен кирәк. Кул юу өчен краннар урнаштырылган, яңа тәрәзәләр куелган. Яңа спортзал мөмкинлекләрен мәктәпнең баскетбол командасы сынап карый. все старое было. Барысы да иске иде. Хәзер тәрәзәләрне, диварларны яңартылар. Яңа җиһазлар куелды. Спорт белән шөгыльләнәсе, җиңәсе килә. Сыйныф бүлмәләрендә яңа җиһазлар, интерактив такталар. Әти-әниләрдә аерма зур ди. Шулай да мәктәптә булган үзгәрешләр якында яшәүче шәһәрдәшләрне борчуга да салган. Кайберәүләр яктырткыч баганаларына зарланып өлгергән, әмма бу проблеманың чишелешен мэр шундук тәкъдим итте. Жители пятиэтажек не совсем адекватно воспринимают эту идею, потому что свет тогда в окнах. То есть компромисс нужно находить между теми, кто ходит, и теми, кто живет за этими окнами. Компромисс такой, покупаешь шторы. Закрываешь шторы. 31-нче мәктәп республиканың иң яхшы 100 мәктәбе исемлегенә кертелгән. Укучылар имтиханнарны да яхшы билгеләргә тапшырган. Уңай шартлар исә тагы да биек үдләр яуларга ярдәм итәчәк ди мәктәп җитәкчелеге. Гүзәл Шихапова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Мәләкәс сайлау округында яшәүче 200-дән артык балага мәктәпкә җыенырга булыштылар. Катырлы кагаз комбинаты директоры Республиканың Дәүләт Советы депутаты Андрей Фомичев күп балалы, аз керемле һәм бәлиғ булмаган гаиләләрдә тәрбияләнүчеләргә 1000 сум күләмендә балалар кибетенә сертификат бүләк итте. Әлеге чара республикада узучы мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе кысаларында узды. Ел саен акцияның масштабы киңәя, хәрияши эшмәкәрләр, оешмалар саны арта бара. Быел республикада 14 000 балага мәктәпкә җыенырга ярдәм итәргә ниятлиләр. Беренче класска барабыз. Кызыбыз без Марселина инде. 8-нче мәктәпкә барабыз без. Дип әйтәсе килә инде. Рәхмәт бик зур, что шундый организациялар бар, что күп балалы гаиләләрне поддерживать итәләр инде. Без инде канәгать. Шушы сертификатка инде без аңа констоварлар алачакбыз. Чынлыкта да бу балаларны беренче сыйныфка әзерләү ата-аналар өчен бик авыр, бик кыйммәткә төшә, чөнки күреп торабыз, елдан-ел бәяләр арта. Ә инде менә шундый ярдәм әзме күпме булса да, аларның шушы кәрзиненә әз генә булса да ярдәм булып тора.
Бүгін шалы зурлап түзушілер күнін белгілеп өте. Бейрам шаралары легендар түзуші Камгаз Энергострой жәмғиятының бірінші директоры Евгений Батенчук хайкеліне шешеклер салудан башланды. Бірге шәһәр башқарма комитеті түрлі ұйышма предприятия жетекшілері келді. Легендар шәхіске түзіліші өлкесіндегі ветеранларға отап жылы сөзлер яңғырады. Түзүчләр көне оңайынан оештырылган чаралар әлеге минутларда яр буе мәйданында дәвам итә. Шул сәбәпле шәһәрнең кайбер урыннарында юллар ябык. Хәсән Туфан проспектында Шулманнан алып Раскольников урамына кадәр булган өлешендә, Раскольников проспектының Рейс Биляевтан Хәсән Туфанга кадәр булган урынында автомобильләр өчен хәрәкәт итү шикләнә. Юллар кичке 11 тулганда ачылачак. Түзүчләр эшенә сокланмый мөмкин түгел. Гес бистәсендә әлеге һөнәр ияләре тырышлыгы һәм җирле үзидарә советы башлангычы белән әдәби ишегалды дип аталган сквер барлыкка килде. ТОС рәисе Ольга Айдамирова узган ел грантка ия булды. Шуның исәбенә һәм идарә итү компаниясе тырышлыгы белән элекеге чүплек урынында әдәби сквер булдырылды. Не раз я видела, как с неба, срываясь, падала звезда. Красиво было и тревожно, а от чего не знала я. Аула һәм тыныч урында Татьяна Мерксина рәхәтләнеп үзе иҗат иткән шигырен укый. Пенсионер хатын кызга әлеге сквер турында ахирәт әйтә. Хәзер алар икәүләп биредә еш булалар. Сквер яңа әсәрләр тудырырга илһам өсти ди Татьяна ханым. Буду приходить сюда, мне очень тут нравится, почаще. Бирегә еш киләмен. Монда ачык һавада китапханә булачак дип тә ишеттем. Бик ошый миңа. Мне нравится, что наш город вообще сейчас перестраиваться стал на Безнең литературу. шәһәрнең әдәбиятка йөз белән борылуы миңа бик ошый. Әдәбият ул яшьләрне тәрбияли. Шунсы гына бераз борчый. Мондый матур урыннарны шул ук яшьләр бозып, пычратып бетермәсен иде. Мондый начар адымга 11 яшьлек Ярослав беркайчан да бармаячак. Малай классик әсәрләргә гашыйк. Я люблю читать Габдулла Тукая, он красиво пишет, хороший поэт, у него хорошие книги. Пушкин тоже очень хороший поэт. Бурым головой небо кроет вихрь снежный, крутя, то как зверя назовут, то заплачет, как дитя. 4-5 йорт янында 4 стенд урнаштырылган. Аларда татар һәм рус халыкларының бөек шагыйрьләре сурәтләнгән, биографияләре, шигырьләре язылган. Это же очень интересно. Вот видите, тут стихи Есенина. Бик кызык. Карагыз, биредә Есенин шигырьләре, биографиясе дә бар. Бу бит безнең тарих. Шигърият ул бары тик матурлыкка илтә. Эскәмияләрдә дә хәтта һәркемгә таныш шигырь юллары. Скверда кичкенә сәхнәдә урын алган. Киләчәктә биредә әдәби кичәләр оештырырга мөмкин булачак. Фәридә Сабирҗанова, Гүзәл Шиһапова, Сергей Вильданов. Яңалыклар. Бу атна вакыйгаларга бай булды. Түзүчләр көне белән котлап мин сезнең белән саубулашам. Алдагы елларыгыз файдалы үтсен. Сау булыгыз.